Әссәламү алейкум, минем нәни дусларым. Ниһаять, мин сезне тылсым, могҗиза, әкият иленә чакырам. Бүген сөйләячәк әкиятемнең исеме Кара кош дип аталыр. Шулай итеп, җайлап утырдыгызмы? Сез әзерме? Башладык. Борын-борын заманда, әтәч команда, үрдәк үрәтник, кәҗә сотник булган заманда яшәгән ди бер бай. Аның өч кызы булган ди. Көннәрдән бер көнне бу бай ерак сәфәргә, базарга барырга җыена башлаган. Менә ул үзенең кызларыннан бүләккә нәрсә алып кайтырга кирәклеген сорап белгән, ә төпчек кечкенә кызын уятырга кызганган. Шулай итеп бай базарга чыгып киткән. Ә бу вакытта төпчек кыз төш күрә икән. Бик матур бакча, бакчада чәчәк һәм шул чәчәк белән уйнап йөргәнен күрә. Бер вакыт көчле җил чыга да, теге чәчәк югала һәм кыз җылап уяна. Уяна да тизрәк бакчага чыгып җөгерә. Ләкин бакчада төшендә уйнап йөргән чәчәкне таба алмый. Менә аталары базардан кайта. Әлеге кызның апаларына бик күп бүләкләр ала. Ә төпчек кызына апаларыннан да күбрәк бүләк ала һәм кызының алдына китереп куя. Ләкин төпчек кызы әлеге бүләкләрне алмый, этәреп кенә куя. Ой, балам, нигә алмыйсың бүләкләремне, әллә ошатмадың мәллә дип сорый атасы. Яшьле күзләрен сөртә-сөртә кыз үзенең төшендә бик матур чәчәк күргәнен, әлеге чәчәк белән уйнап йөргәнен һәм шул чәчәкне югалтканын сөйләп бирә. Миңа шул чәчәктән башка бүләк кирәкми. Әгәр дә менә шул чәчәк булса, мин бик рәхмәтле һәм бәхетле булыр идем, ди. Нишлисең? Әтиләре әлеге кызны бик яратканга күрә, әлеге чәчәкне эзләп юлга чыгып китәргә була. Үзе белән юлга бабасыннан калган кечкенә генә сандык ала. Әлеге сандыктагы әйберләр хакында бабасы менә нәрсә әйтеп калдырган була. Улым, әгәр дә ерак юлга сәфәргә чыгарга теләсәң һәм дә михнәт авырлыкларны җиңәргә теләсәң, Бу сандык эчендәге әйберләр сиңа ярдәмгә килер, ди. Анда нинди әйберләр ятканын беләсегез киләме? Алайса, менә алар. Өч бөртек чәч, таяк һәм дә сыбызгы була. Бай Юлга кузгала. Бара-бара кара урманга килеп җитә. Шул вакыт аны бүреләр урап ала. Нишләргә дә белмәгәндә, бабасыннан калган сандыкны исенә төшерә дә, әлеге сандыктан сыбызгыны алып, сызгыртып җибәрә. Шундук көчле буран, җил чыга һәм бүреләрне куып тарата. Бүреләр таралуга бай юлын дәвам итә. Сахралар кичеп, ниһаять ул биек-биек тау буена килеп җитә. Ә тау башында бик матур зиннәтле сарай күрә. Ул тырыша-тырыша шушы таудан сарайга күтәрелә һәм чәчәкле бакчага юлыга. Әлеге бакчада бик матур чәчәк үсеп утырганын күрә. Биек коймадан әлеге бакча эченә сикереп төшә дә бай, чәчәкне өзеп ала. Шул вакыт көчле җил чыга, кара болытлар күтәрелә һәм шул болытлар арасыннан кара кош килеп чыга. Ә аннары ни булган дип уйлыйсызмы? Ансын инде иртәгә белербез.